галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, менә без сезнең белән әкрен-әкрен хаҗ вакытына, хаҗ фасылына якынлашабыз. Һәм иншаллаһ быелны, менә узган елдагы теге ниләрдән, ограниченияләрдән соң, быелны беренче тапкыр чит илдән күп иттереп хаҗга кешеләр барачак. Һәм июль башында ул гыйбадәтләр узачак. Һәм гомумән хаҗ турында әгәр дә сүзне алсак, хаҗ галимнәр әйтүе буенча 9нчы елда фарыз булды. Һәм пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям үз гомерендә мөселманнар белән берлектә һәм шәргый хаҗны бер генә тапкыр кылды дип әйтәләр галимнәребез. Һәм әгәр дә тарихка карасак, 8нчы елны һиҗрәт булганнан соң, 8нчы елда Аллаһ илчесе 10,000 сахаба белән берлектә гаскәр белән Мәккәне ашты. Фәтху Мәккә булды. Һәм Кәгъбәтулла эшендәге булган путларны чистартты һәм тулысынча Мәккә шәһәренә баш булды. Һәм шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям 2нчы елны, 9нчы елны мөселманнарны хаҗга җибәрә. Һәм хаҗга җибәргәндә ул кафилә дип әйтегез, ул караван, ул хаҗ гыйбадәтендә баш итеп Әбу Бәкр әс-Сиддиқны баш итеп куя. Һәм шуны Әбу Бәкрне куйганнан соң пәйгамбәребез аңа әмер итә һәм кешеләргә хәбәр бирде. Бу елдан соң бүтән хаҗга многобожник, мөшрикләр, Аллаһы Тәгаләгә тиңдәш китерүчеләр килмәсеннәр һәм Кәгъбә тирәли шәрә килеш бүтән беркем дә таваф кылмасын дип пәйгамбәребез әмер итә. Һәм вакыт уза бара, һәм 10нчы елда пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям 100,000-нән артык кеше белән бергә хаҗга кузгала һәм хаҗ гыйбадәтен үти, хаҗ фарызын башкара. Һәм пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям хаҗны кылганда минем кебек эшләгез ди. Хузу анни манасикакум, хаҗдагы эшләрегезне минем кебек эшләгез, миннән карагыз дип әйтә. Һәм тагын бер хадисендә әйтә: лаалли ла алқакум бa'да аами һаза, бәлки бу минем соңгы хаҗым булыр. Бәлки моннан соң бүтән мин сезнең белән хаҗ кыла алмам дип пәйгамбәребез аларны кат-кат кисәтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә бер әйберне искәртеп узасым килә. Кемнең байлыгы бар, кемнең сәламәтлеге бар, калдырмасын хаҗны соңракка. Калдырмасын, аннары булыр әле, килер әле. Ни өчен? Чөнки син дә Аллаһ илчесе кебек, бәлки киләсе елга яши алмассың. Бәлки аннан соң соңрак башкара алмассың. Байлыгың да булмаска мөмкин, сәламәтлегең дә китергә мөмкин, һәм башка төрле сәбәпләр булырга мөмкин. Һәм шуңа күрә хаҗ гыйбадәтен мөмкинчелек булганча кадәр үтәргә тиешбез. Соңракка калдырырга тиеш түгелбез. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям димәк, ул бер генә тапкыр хаҗ кылды һәм ул хаҗны сахабалар һәм галимнәребез Хаджатул вада дип атадылар. Саубуллашу хаҗы. Саубуллашу хаҗы дип исем бирделәр. Һәм шул хаҗда Гарафа үзәнендә 9нчы көнне пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям
үзенең данлыклы хутбәсен сөйли. Хутбатул вада, саубуллашу хутбәсе. Һәм бу хадис, бу хутбә күп мәсьәләләрне үз эченә алган. Күп проблемаларны шишүгә багышланган бер хутбә. Һәм шуңа күрә ушбу вәгазьдә бүген менә шул хутбә турында сезгә сөйләп узасым килә. Һәм әйткәнемчә, бу Зөлхиҗҗә айы, бу 9-нчы көн, Гарафа көне, һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям диясе белән Гарафага килеп җиткәч, бүтән сахабаларны утырта каршысына һәм аларга сөйли башлый. Аларга шушы сүзләрен җиткерә башлый. Һәм Абу Дауд, Сунан Аби Дауд хадисләр җыентыгында килә хадистә Пәйгамбәребезнең ушбу хутбәсе. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалар каршында баскач, турып баскач, булай дип әйтә: Сезнең каннарыгыз, сезнең байлыкларыгыз үзегезгә изге булды, харам булды. Ягъни урынырга, тияргә, ничек тә булса шул хакка кирергә Аллаһы Тәгалә тыйды. Бу көннең изгелеге кебек, бу ил һәм бу урынның изгелеге кебек дип әйтә Пәйгамбәребез. Һәм җаһилияттән калган бүтән әйберне аяк астымда таптыймын. Һәм җаһилияттән калган кан, сугыш проблемалары, үч алуларны шулай ук аяк астыма таптыймын. Һәм беренче кан, үч алу мәсьәләсе ул безнең гаиләдәге Раби'a ибн Абдул Мутталибның улының каны дип әйтә. Ул Бану Саъд кабиләсендә имзелә иде, кечкенә сабый бала иде, ләкин аны Хузайл кабиләсе үтерде. Шулай ук җаһилият рибасы шулай ук аяк астымда. Һәм беренче итеп гаиләбездәге Габбас ибн Абдул Мутталибның рибасын юкка чыгарам дип әйтә. Шулай ук хатыннарыгызның хукукларын бузу сәбәпле Аллаһтан куркыгыз. Сез аларны үзегез кул астына әманәт буларак алдыгыз. Аларны үзегезгә Аллаһ сүзе белән халал кылдыгыз. Аларның сезгә карата вазифалары сез теләмәгән бер кемне дә сезнең уртак ятакка яткырмаска. Әгәр дә алар тыңламасалар, шулай эшләмәсәләр, аларны авырттырмыйча, аларны сугу белән әдәпләгез ди. Һәм сезнең дә аларга карата, сезнең дә хатыннарыгызга карата булган вазифагыз аларны яхшылык белән ашату, киендерү булып тора. Һәм мин сезгә үземнән соң бер әйбер калдырам. Ул әйбергә ябышсагыз, бер кашанда адашмассыз. Ул Аллаһның китабы Коръан. Һәм әгәр дә сездән минем хакта сорасалар, сез нәрсә дип җавап бирерсез ди. Шунда сахабалар әйтәләр: Без ди шаһадат китерәбез, мы свидетельствуем, шаһадат китерәбез. Син өстеңдәге булган бүтән вазифаларны, бүтән сүзләрне, бүтән хөкемнәрне җиткердең һәм безгә үзеңнең хәерле үгет насихатларыңны бирдең дип әйттеләр. Бу сүзләрне ишеткәч Пәйгамбәребез үзенең иман бармагын күккә күтәреп, Аллаһумма фашһад дип кешеләргә төртеп күрсәтә. Ягъни, эй Раббым, бу сүзләргә шаһид бул. Бу сүзләргә шаһид бул дип ике тапкыр кабатлый. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә бу көн, бу урын һәм бу хутбә, бу җәмәгать бик тә гаҗәеп булган хутбә. Пәйгамбәребезнең соңгы сүзләре, Пәйгамбәребезнең саубуллашу хутбәсе. Һәм Умар ибн al-Хаттаб бер хадистә аннан яһудиләр киләләр дә сорыйлар: әгәр дә ди безгә ди сезгә ингән бер аят ингән булса, без бәйрәм итер идек ул көнне дип әйтә. Нинди аят ул дип сорагач, алар әйттеләр ди: "Ал-яума акмалту лакум динакум ва атмамту алейкум мин ни'мати". Ягъни, мин бүген ди, Аллаһ Тәгалә Раббыбыз әйтә, сезгә ди динегезне камил иттем дип әйтә, тутырдым дип әйтә, камил кылдым. Бүтән бер дә өстәргә кирәк түгел. Һәм сезгә ниғмәтемне тәмам кылдым дип әйтә. Һәм Умар бу сүзләрне ишеткәч сөенә.
Мин ди бу сүзләрнең кайчан ингәнлеген, кайда ингәнлеген беләм дип әйтә. Бу ди менә шушы көн дип әйтә. Зөлхиджә аеның 9-нчы көне, Гарафа көне Пәйгамбәребезнең шушы саубуллашу хаҗы, саубуллашу хутбәсе көне дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә бу вакыйга гаҗәеп вакыйга. Һәм бу хадистә, бу хутбәдә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям галимнәребез әйтә, иң әһәмиятле, иң кирәкле әйберләрне җыя дип әйтә. Чөнки кеше белән саубуллашканда син аңа нәрсә әйтәсең? Что ты говоришь человеку, с которым ты больше не встретишься? Ты ему стараешься говорить самые нужные, самые важные слова. Чтобы синең дустың, синең иптәшең, синең якының бүтән, әйме, авырлыкларга төшмәсен, проблемаларга килмәсен. Һәм шуңа Пәйгамбәребез монда бүтән сливкаларны җыя дип әйтәләр галимнәребез. Һәм беренче мәсьәлә үтерү мәсьәләсе. Кан кую мәсьәләсе. Кешенең хакына, кешенең байлыгына керү мәсьәләсе. Пәйгамбәребез әйтә: "Димаакум ва амвалакум харамун алейкум." Ягъни, сезнең каныгыз, сезнең байлыгыгыз сезгә изге булды ди. Ягъни, урынырга ярамый, тиергә ярамый. Әгәр дә нинди дә булса эш белән нахак рәвештә, әгәр дә кеше канына тиесең икән, кеше канын куясың икән, яки кеше байлыгына керәсең икән, Алла сакласын. Ләкин кыямәттә бик зур җаваплылык булачак. Һәм без беләбез, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә иң беренче иттереп нәрсә турында сораячак? Иң беренче итеп кешеләр арасындагы кан проблемалары. Кан куешлар. Нәрсәгә үтердең? Нәрсәгә үтерелдең? Ни булды? Ни сәбәпле? Иң беренче менә шул әйберне Аллаһ Тәгалә хөкем кылачак. Һәм Пәйгамбәребез дә безгә әйтә, кыямәт көне алдыннан булырлар фитнәләр дип әйтә. Зур-зур фитнәләр ди. Һәм шунда нәрсә дип әйтә? Кун я Абдуллаһи мактул ва ла такун катил. Эй Аллаһ кылы, ул көннәрдә дип әйтә, үтерелгән булуың хәерлерәктер дип әйтә. Үтергән кешегә карый дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, кешенең каны, мөселманның каны, ул Аллаһ хузурында Кәгъбәтулланың кыйммәтеннән дә зуррактыр. Ягъни, Кәгъбәтулла безнең өчен нинди изге әйбер, әмма ләкин мөселманның каны оннан да бөегрәктер дип әйтелә хадисләрдә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы кешенең канын куеп үтерү булсынмы, яки җәрәхәтләү булсынмы, һәммәсе дә Аллаһ Тәгалә каршында булган зур гөнаһлардан булып санала. Шулай ук үзебезнең байлыкларыбызны кешенең рәнҗешеннән, кешенең ачуыннан, кешенең инде шушы зулымлык рәвешендә алынган әйберләрдән сакланырга тиешбез. Кая вакыт шайтан зиннәтли, нәрсә инде ул, ярар инде ул, бара инде ул дип, безгә кайсы бер вакытта матурлый. Әмма ләкин бер тиен кадәр булса да, кешенең байлыгына керсәң, кыямәт көнендә айхай бик тә авыр булыр җавап бирүләре, кире кайтарулары. Шулай ук икенче мәсьәлә. Бу хадистә Пәйгамбәребез җаһилият калдыклары турында сөйли. Җаһилияттән килгән бүтән әйберләрне аяк астыма салып таптым дип әйтә Пәйгамбәребез. Аяк астыма куям ди. Ягъни җаһилияттән килеп исламда да дәвам ителгән тыелган эшләр яки сүзләр. Җаһилият вакытында әлбәттә кеше яхшы эшләрне дә эшли. Ашый, эчә, йөри, балларын үстерә. Шулай ук җаһилият вакытында ул гөнаһларын да кылырга мөмкин. Һәм менә шул җаһилияттән ияреп килгән шәригатыбызга каршы булган эшләр, алар җәмәгать Пәйгамбәребез нәрсә ди? Бүтәнесен дә аяк астыма салып таптым дип әйтә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, төрле сүзләр, жаргоннар, тәкәбирлек, нинди дә булса кешенең эш эшләве, керем алуы, заработок, әгәр дә җаһилияттән килеп исламга ияреп килгән икән, һәм ул тыелган икән, харам икән, аннан котылырга тиешлебез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа без аны гөнаһ буларак һәм аннан сакланырга тиешбез. Һәм Пәйгамбәребез дә нәрсә дип әйтә? Кан өчен үч алу дип әйтә. Ул җаһилият калдыгы ди. Һәм иң беренче иттереп кемне гафу итте? Менә шушы үзенең дядясы дип әйтте инде. Әйме, атасының, абыйсының баласын
вахшиләрчә, йырткычларча үтерделәр. Менә шул канны гафу итәм дип әйтә. Бүтән ди, мы не будем требовать возмездия дип әйтә. Кан сәбәпле аларның да балларын үтергән итергә дип без бүтән итмибез дип әйтә пәйгамбәрбез. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, канны Аллаһ илчесе гафу кылды. Шулай ук риба мәсьәләсе. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, иң беренче рибаны, нинди рибаны юкка чыгарам ди? Габбәснең рибасын. Габбәс пәйгамбәрбезнең дядясы, атасының абыйсы, Абдуллах ибн Аббасның әтисе. Ул мөселман булды, исламга килде. Ләкин пәйгамбәрбез нәрсә ди? Кем әгәр дә габбәстән риба рәвешендә акча алган булса, кайтармасын дип әйтә. Ягъни бурычын үзен кайтарсын, ләкин риба өлешен кайтармасын. Мин аны юкка чыгарам дип әйтә. Я это отменяю дип әйтә. Уничтожаю ул рибаны дип әйтә пәйгамбәрбез. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, риба мәсьәләләре безнең җаһилияттән исламга ияреп килергә тиеш түгел. Ләкин ни кызганыч, бүген без рибага бик җиңел карыйбыз. Бүген риба дигәч тә кеше әйтергә мөмкин, риба бит ул кашан сиңа күп иттереп килә. Процентлар. Ул вакытта ярый, ул вакытта тыелган харам. Бер тиен төшсә, бер сум төшсә, хәлли ярар, барыр әле, булыр әле дип кешеләр күз йомалар җәмәгать. Юк. Зур процентлар белән килгән миллионнар да һәм риба рәвешендә килгән тиеннәр дә Аллаһ Тәгалә каршында бер дәрәҗәдә. Тегесе дә риба, монысы да риба. Һәм шуңа күрә кызганыч, ләкин бүген безнең риба тормышыбызга шул хәтле үтеп кергән ки, без күп вакытта менә булай гына эшлибез. Риба, ладно, ярар, поехали дальше, пошли дальше. Һәм менә шул проценты на остаток на дебетовых картах, которые мы получаем, это самый настоящий риба. Всевозможные ставки, когда открываем вклады, хамбашкасы, это тоже все риба. Һәм риба дигәннән рибаны алу гына түгел, рибаны бирү дә һәм рибалы договорга кулны кую да, алар бөтенесе бер төсле. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Ла'аналлаһу акилар риба ва мукилаху ва катибаху ва шахидайхи ва хум фил исми сава ва хум сава" дип әйтә пәйгамбәрбез. Аллаһы Тәгалә рибага алучыны ләгънәт кылды ди. Рибага бирүчене ләгънәт кылды ди. Риба договорын язучыны да ләгънәт кылды ди. Һәм шушы договорга шахид буларак, бүген кем ул шахидләр договор куйганда? Попечитель манда, поручитель манда, менә шулар хәтта кул куйганда да Аллаһ ләгънәт астында ди. Һәм алар бөтенесе дә шул гынахта бер төсле дип әйтә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, булдыра алганча кадәр ул риба мәсьәләләреннән котылырга тиешбез. Әлхәмдүлилләh, бүгенге көндә дә риба бик киң таралса да, альтернатив рибалы булмаган карталар да бар, вклад та ачып була, һәм башкасы да, ягъни альтернатива табырга була. Бөтенләй юкка чыккан дигән сүз түгел. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, булдыра алганча кадәр риба гөнаһасыннан арынырга, чистарынырга тиешбез. Һәм пәйгамбәрбез әйткән кебек, аяк астыма салып таптыйм дип без эш итәргә тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Өченче мәсьәлә, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям хатын-кыз мәсьәләсенә тукталды. Һәм нәрсә ди? Хатыннарыгыз сәбәпле Аллаһтан куркыгыз ди. Менә Аллаһы Тәгалә безне, ирләрне көчле кылды. Зур гәүдәле, физик көчебез бар, нибез бар, хатын-кызларны зәгыйф кылды. Ләкин алар матур, алар зифа, алар сынлы, алар хисле. Безнең өстенлегебез, булуыбыз сәбәпле пәйгамбәрбез нәрсә ди? Аллаһтан куркыгыз дип әйтә. Чөнки сезнең ирләрнең зулымлыкка төшүегез шанслар, мөмкинчелекләр күбрәк. Һәм шуңа күрә Аллаһ хакыннан куркыгыз дип әйтә, хатыннарыгызның шулай зулымлык китерергә, аларның хукукларын бозудан. Һәм нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Хатыннарыгыз, Аллаһ илчесе, хатыннарыгыз сездә әманәт булды дип әйтә. Ягъни Аллаһы Тәгалә безгә аларны тапшырды. Аллаһ сүзе белән без аларны хәлал кылдык, без ләззәтләнәбез, без яшибез, гомер корабыз. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, аларның шушы хакларына керүдән һәм аларга зулымлык китерүдән без сакланырга тиешбез. Ләкин ни кызганыч, бүген күп кеше зарлана.
Хатын тыңламый, хатын фәлән, хатын төгән, хатын китте бу психологка, хатын китте бу тарафка, хатын китте бу курска, һәм үзгәреп кайтты, тыңламый, нитмий, һәм көннәрдән бер көнне Алла сакласын, хәтта аерылышуга да килеп җитәргә мөмкин дип кайсы бер кешеләр әйтәләр. Ләкин җәмәгать, моның төп асылы нәрсәдә соң? Күп кенә вакытларда безнең саранлыгыбыздан килеп чыга. Мин әйтмим акча саранлыгында, мәсәлән, яки башка ниме, без хәтта кайсы бер вакытта хатынга матур сүз әйтергә саранланабыз. Ашаганнан соң рәхмәт матурым тәмле булды дип әйтергә саранланабыз. Хатыныбызны мактарга, хотя бы яратам дип әйтергә без саранланабыз. Менә һәрбер кеше үзеннән сорасын. Үзеннән кешегә әйтмәсен, үзеннән сорасын. Мин соңгы тапкыр хатыныма кайчан яратам дип әйттем. Когда я последний раз сказал своей жене, я тебя люблю. Кайчан? Һәм әгәр дә ул 3нче көн, бер атна, бер ай элек, теге елда булган икән җәмәгать, аннан соң җыламаска кирәк. Ни өчен хатын булай эшләде, ни өчен тегендә китте. Чөнки безнең телебез куру булу сәбәпле күп вакытта хатын-кызлар китәләр кемгә? Кемнәр матур сайрый. Ты достойна лучшего, ты женственна, ты фәлән, ты төгән. Только деньги не забудь перечислить на мою карту, и все, да? Алар шулай дип әйтәләр. Ләкин алар матур сайрау сәбәпле хатыннар аларга авыша. Аларга таба шунда итеп, алар шунда күңелен күрәләр җәмәгать. Безнең менә шушы авызыбыз куру булу сәбәпле. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, хатыннарыбыз белән яшәгәндә Аллаһ Тәгалә әйе безгә өстенлек бирде. Әйе Аллаһ Тәгалә ирне баш итеп кылды. Ләкин бу бит әле хак кына түгел, бу бит әле җаваплылык. Это не только право, приоритет, это это и большая ответственность перед Всевышним. Һәм шуңа Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә нәрсә дип әйтә? Аллаһы Тәгаләдән куркыгыз дип әйтә Пәйгамбәребез. Һәм шулай ук, әгәр дә хатыннарның хукукларын Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям искә ала, һәм нәрсә дип әйтә? Алар ди хатыннар ди, сезгә карата нәрсә эшләргә тиеш ди? Алар ди сезнең уртак ятакка беркемне дә утыртмаска тиешләр ди. Әгәр дә сез яратмыйсыз икән, кемнедер теләмисез икән, ятакка утыртмасыннар дип әйтә. Һәм әгәр дә тыңламасалар, каршы килсәләр, авырттырмаган хәлдә сугыгыз дип әйтә, тәрбияләгез дип әйтә Аллаһ илчесе. Шулай ук сезнең вазифагыз аларга карата. Аларны ашату, киендерү, яхшылык белән яшәү дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә безгә Коръәндә зур бер кагыйдә бирә. Ир белән хатын яшәгәндә ничек яшәргә кирәк? Самое главное правило, которое нам дает Всевышний Аллаһ в Коръәне. Ул җәмәгать Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ашируһунна бил ма'руф". Ул Ниса сүрәсе 14нче аят. Хатыннарыгыз белән яхшы итеп яшәгез дип әйтә. Живите с вашими женами достойно дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Яхшылык дигән сүз. Секунд сайын кычкырып, талашып, яки вот это мои границы, это вот мои обязанности, я даже на миллиметр не выйду дип әйтүчеләр бар. Я буду делать только то, что я обязан и все. Юк, җәмәгать, алай түгел. Тормышта кайсы бер вакытта фарыз булган эшләрне эшлисең, тормышта кайсы бер вакытта сөннәт булган, мустахаб булган эшләрне эшлисең. Кайсы бер вакытта мубах булган эшләрне эшлисең. Шулай ук тормыш мәсьәләсендә дә, ир дә, хатын да, алар гел, минем хакым шундый, ә синең вазифаң шундый дип ябышып ятсалар, бәхетле яшәп булмый җәмәгать. Һәм шуңа Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва ашируһунна бил ма'руф. Алар белән яхшы итеп яшәгез дип әйтә. Яхшы гомер кырыгыз ди. Әгәр дә алар, хатыннарыгыз сезгә ошамасалар, бәлки сезгә ошамаган әйбердә дә Аллаһ сезгә күп рәхмәтен биргәндер дип әйтә, бәрәкәтен салгандыр дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, ир кеше ничек кенә тырышса да, хатын-кыздагы бүтән кимчелекләрне юкка чыгарып бетерә алмый. Ул аны шулай кабул итәргә тиеш. Хатын-кыз да нәкъ шулай. Хатын-кыз белеп торырга тиеш, камиллек кемдә генә? Камиллек, совершенство Аллаһ Раббыбызда гына. Бүтән бер кемдә дә юк, аның мәхлукларында юк камиллек. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, ир дә, хатын да, әгәр дә бер-берсенең яхшы якларын күреп, күңелләрен күтәреп яшәсәләр, һәм шуның белән бер рәттән ирендә яки хатынында әз генә булган кимчелекләргә былай күзләрен йомсалар, яки матур итеп аны үзгәртергә тырышсалар, тормыш бик каты җиңелләшә шуннан соң.
бик каты матурлаша. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгаләнең кагыйдәсен истә тотыгыз. Аширухунна бил ма'руф. Живите с ними достойно. Хатыннарыгыз белән яхшы итеп, матур итеп яшәгез дип әйтә. Һәм соңгы мәсьәлә ул да булса Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә дип әйтә? Миннән соң дип әйтә, сезгә бер әйберне калдырам. Ул Коръән дип әйтә. Һәм Коръән китабы, мөхтәрәм җәмәгать, дөньялар ничек кенә үзгәрмәсен, нинди генә фитнәләр килмәсен, Коръән китабы безне саклаячак. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Шахру Рамазан аллази унзила фиһи ал-Коръән." Рамазан айында Коръән инде дип әйтә. Фиһи худал лин-нас ва байинатин мин ал-худа вал-фуркан. Ул китапта, Коръәндә кешелеккә туры юл бардыр дип әйтә. Худа, хидаят бардыр дип әйтә. Ва байинатин мин ал-худа. Һәм шушы туры юлның нечкәлекләре әйтелгәндер дип әйтә. Вал-фуркан. Һәм хаклык белән батылны айыру күрсәтелгән дип әйтә. И в нем есть различие между истиной и между ложью. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Коръән китабына ябышсак, бер кашанда адашмаячакбыз. Коръән китабы әгәр дә безнең настольный китап булса, һәр вакыт укый торган, һәр вакыт кире кайта торган, һәр вакыт фикерләп, уйлый торган китап булса, бер кашанда адашмаячакбыз. Һәм шуның белән бер рәттән Пәйгамбәребезнең сөннәте. Ул безгә Коръәнне ничек итеп аңларга, ничек итеп сеңдерергә, ничек итеп Коръәнне эшәргә, ул безгә җәмәгать ярдәм күрсәтәчәк. Һәм шуңа галимнәребез әйттеләр, Коръән Аллаһ китабы һәм Пәйгамбәребезнең сөннәте шул Коръәнне безгә аңлатты ди. Шул Коръәнне безгә сеңдерде дип әйтәләр галимнәребез. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, нинди генә галимне алма, нинди генә мәзһәб галиме булмасын, Имам Абу Ханифа, Имам Малик, Имам Шафи'i, Имам Ахмад, бөтенесен карасаң да, алар нәрсә дип әйттеләр? Динебезне кайдан алабыз? Динебезне нәрсәгә терибез, нәрсәгә нигезләндерәбез дигәч, иң беренче итеп Коръән дип әйттеләр. Икенчесе Пәйгамбәребезнең сөннәте дип әйттеләр. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, әһле сунна вал җамааның бөтен галимнәре, алар нәрсә дип әйттеләр? Коръәнгә һәм сөннәткә ябышсак, беребез дә иншалла кыямәт көнендә инде адашкан, югалган хәлдә булмабыз дип әйттеләр. Шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә Раббыбыз менә ушбу мәсьәләләргә һәммәбезне дә күркәм рәвештә иярүчеләрдән кылса иде. Һәм Пәйгамбәребезнең дә бу сабуллашу хутбәсе һәр вакыт күз алдыбызда булса иде. Һәм Пәйгамбәребез дә безне кисәткән эшләрдән саклансак иде. Шакырган фарызларга, ваҗипләргә, сөннәтләргә һәммәбезгә дә иярергә Аллаһ Раббыбыз насыйп итсә иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.